Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезне Яңа Гасыр каналының Татарлар тапшыруының иҗат төркеме сәламли. Без һәр көн сайын диярлек сезне милләт тормышында булган мөһим һәм кызыклы вакыйгалар белән таныштырабыз. Бүген безнең программада Дәртмәннең тууына 165 ел тулуга багышланган конференциядә хәбәрчебез Эльвира Хөснетдинова булып кайтты. Бұл дистелеген мәчет, мәдрәсәләр төзеткән, студентларны үз акчасына укырга җибәргән. Бұл татар байлыгына түгел, аның алтыны халыкка хезмәт иткән. Татар тарихы телдә генә түгел, ә сәхнәдә Пермь крае Сөҗән авылы халкы яшәеше белән таныштырырбыз. Безнең апалар инде. Кар яуса да, яугын яуса да, таш яуса да килерләр. Репетициягә эшкә килгән кебек киләләр. Игътибар үзәгендә татар дөньясы. Бүген Ютазы районына юл тотабыз. Бездә оборонный завод та бар, нефть та бар бездә, ПГС та бар. Бездә Ютазы һәм Урысу железнодорожный станциялар бар. Галиҗәнәп Мамык шәле Оренбургның Нежинка бистәсендә шәл йорты ачылды. Начал я вязать где-то 8 яшьтән бәйли башладым. Бабаем белән әбиемнең ничек бәйләүләрен балачактан ук күрдем. Һәм аларның ничек эшләүләрен белергә теләдем. Казанда Дәртмән шәхес шагыйрь фикер иясе дип аталган түгәрәк өстәл узды. Чара классик шагыйрь, журналист, меценат, җәмәгать эшлеклесе Дәртмәннең тууына 165 ел тулуга багышланган. Төп оештыручы Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты. Дәртмән 20 гасыр башы татар шигъриятендә яңа юл салучы, нечкә күңелле фәлсәфәче шагыйрь. Шул ук вакытта булдыклы эшмәкәр, сәнгатьче һәм һәр вакыт халык мәнфәгатьләрен алга куючы, халкыбызның иҗтимагый мәдәни тормышында зур урын алып торган шәхес. Чарадан Эльвира Хөснетдинова видео язмасы. Шаулый диңгез, җил үрәдер. Ил, халык, тел язмышы өчен борчылучы фәлсәфәче шагыйрь ул. Аның Дәрдмән дигән тәхәллүсе дә кайгылы, моңсу дигәнне аңлата. Чын исеме Мөхәммәд Закир Рәмиев. Үз стиле бар, кыска гына шигырьләрендә дә зур мәгънә. Дәрдмән 20 йөз башында шигърияткә килеп, иң беренче булып татар шигъриятенең кыйбласын билгели. Аның милләткә хезмәт итәргә тиешлеген күрсәтә. Һәм татар шигъриятенә музыкаль, матур ахәңле, символлар ярдәмендә тирәнәйтелгән фәлсәфи шигъриятне үз иҗаты белән күрсәтә. Тил турында мулай әйтә. Урамнан һәм базардан чүплә телне. Алар бетмәс борын китмә еракка. Ягъни гади халык, асырлар буе килгән, эшләват ителгән, шарланган, ювелирларча бизәлгән эшләнгән тил әдәбиятның шигъриятында үзәгендә булырга тиеш дип әйтә ул. Татар теленең саф үрнәге зауыклы, затлы, моңлы, бәхетле, бәхетсез, фаҗигалы һәм бөек телен беләсегез килсә татар телен, алыгыз 10 шигырен булса да Дәртмәннең. Укыгыз. Икенче мин Дәртмәнгә нәрсә өчен рәхмәтле? Риза Фәхретдин өчен. Ягъни Ризаттин Фәхретдинне Уфадан чакырып алып, аңа йорт җир биреп, аңа эшләргә мөмкинлек биреп, Вакыт газетасын, Шура журналларын биреп, ул аңа мөмкинлек тудырган 60 хезмәт тазырга. Дәртмән акчасына эшләнгән эшләр үзәмәгәт. Дәрдмән чын мәгънәсендә татарның милли үзаңын үстергән шәхес. Ул моны сүзе белән түгел, ә эш гамәлләре белән башкара. Оренбург губернасының дәүләт думасында депутат булып та тора. Абыйсы Шакир белән бергә алтын приискалар хуҗасы, Россиядәге иң бай кешеләрнең берсе була. Тик аның алтыны халыкка хезмәт иткән. Чиләбе, Орски якларында дистәләгән мәчет, мәдрәсә төзеткән һәм тоткан. Китапханәләр ача. Үз хисабына сәләтле татар яшьләрен чит илләргә җибәреп укыта. Оренбургта 1906 елда Вакыт газетасын, 1908 елдан Шура журналын чыгара. Иң беренчедән башлап Исмәгыйль Гаспралы чыгарган 1883 елда чыга башлаган Тәрҗемән газетасының беренче иганәчесе, меценаты булган шәхес. Ягъни әлеге шәхескә бүгенге көн биеклегеннән турып илгән карыйбыз икән, гаять бай булып, һәм шул вакытта Ходай биргән талантын үзенең милләтенә соңгы тамчысына кадәр бирә алган шәхес. Рәмиевләр үзләренең эшчәнлекләре нәтиҗәсендә ил казнасына 400 фут дип әйтелә иде. Исәпләп караганда 6,5 тонна алтын запасы бирәләр. Бүтән приискаларында 860-тан артык кеше эшләгән.
1917 елгы инкыйлаптан соң абыйсы белән икесенең 50гә якын алтын приискаларын дәүләткә тапшырырга туры килә. Узак еллар Дәрдемәнднең исемен телгә алырга да ярамады. Татар халкын белемле, мәдәниятле итеп күрергә теләгән шәхесне кайтару мөһим. Кабре аның билгеле. 41 елны шул каберлеккә, шул зиратка хәрби заводны китереп утыртканнар. Наверняка Дәрдемәнднең бик затлы кабер ташы куелган булган. Шул заводның берәр фундаментында яталар. Без берничә мәртәбә кергә тырышып карадык, кертмәделәр инде. Аны филологлар өйрәнә, тел әдәбият галимнәре. Аны публицистлар, язучылар өйрәнә, Лерон абыйның бөтен әйберләрен укып барам. Аны мин өйрәндем. Мин дә публицист, язучы буларак кына өйрәндем, тарихчы буларак түгел. Нәрсә өчен бу сүзне әйтәм? Менә яза башлыйсың име? Бернинди архив чыганаклары юк, сылтылар юк. Метрика язуларда өйрәнелмәгән, башка документларда өйрәнелмәгән. Тарихчылар тарафыннан Дәрдемәнд тиешенчә өйрәнелмәгән җәмәгать. Дәрдемәнднең бала чагы узган Башкортстанның Юлык авылында да аның исеме белән бәйле тарихи биналарга игътибар җитми ди галимнәр. Рәмиевләр анда мәчет салган, китапханәләр төзеткән. Ул китапханә дә җимерек хәлдә. Башкортстан Республикасы Мәләвез районында Җиргән авылында безнең шәхсебезгә Дәрдемәндкә бюст урнаштырылды һәм инде безнең өчен ул гомумән татар дөньясы өчен зур вакыйга. Шулай да әле безгә бу юнәлештә миңа калса әле шактый гына эшлисе бар, бигрәк тә яшь буынга Дәрдемәндне таныту, аның мирасын, гомумән аның нәселен. Әйтик, менә бүгенге яшь буын хәтта Башир Рәмиев исемен йөрткән IT парк турында белә, менә аның тамырлары Дәрдемәндләргә, Рәмиевләр нәселенә барып тоташканын безнең яшьләр әле белми. Менә ниһаять шул турыда әле бүгенге көндә сөйләргә кирәк. Шулай ук музей мәсьәләсе, ул һаман актуаль булып тора. Андый шәхеснең инде үз музее булырга тиеш. Аның һәйкәлен Казанда куярга кирәк. Аннан соң Лерон белән дә сөйләштек без. Лерон абыйның музеенда менә оныгы исеме иткән IT парктың бер бүлмәсендә, язган бүлмәсендә шәп булмый микән дип ансат турында да язды. Дәрдемәндкә Шәриф Камал музеенда да бер бүлмәне бүлеп бирергә мөмкин дигән фикерләр яңгырады. Дәрдемәнд исемен Татарстанның милли китапханәсенә бирү тәкъдимендә хуплап каршы алдылар. Үз акчаларын, халык мәнфәгатьләрен яклауга туткан бүгенге меценатларга Дәрдемәнд исемендәге алтын медаль бирергә була дигән сүз дә булды. Кызыклы, мәгънәле чыгышлар күп иде. Зыялы шәхеснең 165 еллыгына багышланган чаралар әле дәвам итәчәк. 10 декабрьдә Камал театрында кичә планлаштырылган. Шәриф Камал музеенда махсус күргәзмә дә ачылачак. Эльвира Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан. Пермь крае Барда районы Сөжән авылында татар тарихы телдә генә түгел, сәхнәдә дә саклана. Авыл халкы борынгыдан килгән фольклорны яшь буынга даими җиткереп тора. Яшьләр дә артта калмый, заманча җыр биюләр белән чыгышларны байыта. Киләсе видеоязманы карыйк, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Пермь краеның Барда муниципаль бүлгесе Сөжән авылы клубы 1959 елда төзелә. Шуннан бирле ул инде берничә тапкыр төзекләндерелә. Әмма асылы үзгәрешсез кала, декоратив гамәли сәнгать күргәзмәсе белән бизәлгән уңайлы фойе һәм тамашачы тулы зал. Сөжәннең Умырзай ансамбле катнашучылары авыл гимнын башкара. Рәүф Адилов музыкасына язылган сүзләре авылда гомер итүче Гөлсирә Мансурова Иманова язган. Кызганыч ки, бүген ул клубка килә алмаган, әмма әни һәм дәваниләрен кызы һәм оныклары тәкъдим итә. Булар минем балаларым: Мәрьям 3 яшь, төпчек кызым Раяна яшьтә 1 ай, һәм дә инде өлкән кызларым, берсенә 18, берсенә 16. Аллага шөкер, 4 кызларым бар. Барыбыз да татарча сөйләшәбез. Авылдан китмәгә бер дә ниебез юк. Авылда яшәячәк без, Алла бирсә. Тагын бер яшь гаилә яңа өй төзеп Сөжәндә яшәп калган. Әтисе белән малае буш вакытта хуҗалык белән шөгыльләнсә, әнисе белән кызы клубта чыгыш ясарга ярата. Кызлары Иларияга 6 яшь. Быел ул Барда муниципаль бүлгесендә узган татар кызы бәйгесендә җиңгән һәм Габдулла Тукай туган көненә багышланган сәнгатьле укучылар конкурсында 1нче урынны яулаган. Культураны да һәрбер бәйрәмнәрне, татар бәйрәмнәрне бик көтеп алабыз. Өйдә дә, башка җирдә дә татар телен яратып, горурланып
сөйләшәбез татар телендә. Сөҗән клубында тагын бер коллектив шөгыльләнә, Шишмә ансамбле. Репертуарларында борынгы фольклор биюләре һәм мөнәҗәтләр. Аларны башкарып ансамбль 2017 елда Пермдә узган түгәрәк уен бөтен Россия фестивалендә җиңә. Һәр эшнең нәтиҗәсе битараф булмаган кешеләрнең тырышлыгыннан тора, үз идеялары белән янып торучы, эшләрен яратучы активистлардан. Сөҗән авыл клубында нәкъ шундый кешеләр хезмәт куя. Кар яуса да, яугын яуса да, таш яуса да килерләр. Репетициягә эшкә килгән кебек киләләр. Рәхмәт аларга. Үзешчән артистларның иҗатка мәхәббәте яшьлек ялкыны сыман тамашачылар өчен дә сизелә. Телевизор инде менә бусы шын күрәбез үзебезнең үзешчәннәрне, үзебезнекеләрне яратабыз, карыйбыз. Авылыбызда бик матур, бик тырыш, уңган халык яши безнең. Алар эшли дә беләләр, ял итә дә беләләр. Берсеннән берсе сөйкемле, әдәпле, тәртипле халык бездә яши. Мин горурланам шушы авылда туып үскәнемә. 2017 елда Сөҗәнлеләр авылларының 200 еллыгын киң коллаж белән үткәргәннәр. Саланың тарихы турында зур материал җыйганнар. Борынгы сөлге, кием, йорт һәм көндәлек әйберләреннән музей оештырганнар. Сөҗән клубының әлеге эшчәнлеген җирле хакимият тә күреп алган. Нәтиҗә буларак 2025 елда Сөҗәнлеләргә яңа мәдәният йортын төзәргә дип вәгъдә иткәннәр. Роза Диатуллина, Әлфия Габдушева, Юлия Шлентова, Татарлар, Пермь крае. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Игътибар үзәгендә татар дөньясы. Бүген Ютазы районына юл тотабыз. Бездә баронный завод та бар, нефть та бар бездә, ПГС та бар, бездә Ютазы һәм Урысу железнодорожный станциялар бар. Галиҗәнәп Мамык шәле, Оренбургның Нежинка бистәсендә шәл йорты ачылды. Начал я вязать где-то. 8 яшьтән бәйли башладым. Бабаем белән әбиемнең ничек бәйләүләрен балачактан ук күрдем. Һәм аларның ничек эшләүләрен белергә теләдем. Татарлар гомер итүче һәр ил төбәк безнең игътибар үзәгендә. 5 татар яши монда 100 мөһим түгел. Максатыбыз халкыбызны берләштерү, таныштыру, элемтәләрне ныгыту. Тапшыруыбыз эфирга чыга башлаган дәвердән хәбәрчеләребез Россия төбәкләре чит илләргә бик күп сәяхәтләр кылды. Дөрес, Татарстан Республикасы районнары да искәрмә булмады. Милләтебезнең иң күркәм сыйфатлары, гореф-гадәт, гаилә традицияләре, тарихы сакланган урын нәкъ менә биредә, Татарстанда бит. Шушы көннәрдә безнең төшерү төркеме Ютазы районында булып кайтты. Ул республиканың көньяк-көнчыгышында урнашкан. Башкортстан Республикасы белән чиктәш. Ютазы районыннан Гөлия Садыкова әзерләгән беренче видеоязманы карыйк. Татарстанның Башкортстан Республикасы белән чиктәш Ютазы районында без хәзер. Татарлар тапшыруының әлеге төбәккә аерым чаралар уңайыннан килгәне булса да, 2 көнлек эш сәфәре белән без беренче тапкыр. Әлеге җирлек белән танышуны район үзәге Урысудан башладык. Районның тарихына күз салсак, 1920 елга кадәр әлеге җирлек Самара губернасының Бөгелмә өязенә кергән. 1920 елда өязне яңа төзелгән ТАССР составында шулык исемдәге кантонга үзгәртеп корып җибәргәннәр. Бер ара Баулы районы составына да керә. 1935 елда Ютазы районы булып аерыла. 1958 елда район үзәге Ютазы авылыннан Урысу эшчеләр поселогына күчерелә. Ютазы районын 1991 елда Баулы районы составыннан чыгару юлы белән тулысынча торгызганнар. Ә менә монсы инде Ютазы районының гербы, биредәге һәр төс, һәр әйбер символик мәгънәгә ия. Өстә күрүебезчә көмеш канатын җәйгән тургай. Бу үз чиратында әлеге районда тырыш, хезмәт сөючән кешеләр яшәгәнлеген билгели. Ә кояш шулай ук аерым бер мәгънәгә ия. Әлеге район кешеләре таңны беренчеләрдән булып каршылый, кояшны иң беренчеләрдән булып сәламли. Безнең районыбыз инде җирләре буенча иң бәләкәй район, кеше саны буенча 20 меңнән артык кеше, 52-55% экономика районның бу промышленность. Бездә баронный завод та бар, нефть та бар бездә, ПГС та бар, заводлар бар, железобетон чыгара торган. Бездә Ютазы һәм Урысу железнодорожный станциялар бар. Ерак кына түгел безнең М5 федераль, безнең территориядан үтә. ГРЭС ул кызганычка ябылды. Аның урынына бүгенге көндә безнең
күрше республикадан басып деген предприятие келді. Алар теплообменниклар ясыйлар, атомный электростанцияларга. Промпаркыбыз бар. Аяз Әдибулы Шәфиғуллин район башлыгы вазифасында 2019 елдан 8-нче җитәкче ул. Гомере буе Ютазы районында яшәгән һәм эшләгән. Ястугай авылыннан районнан читкә 5 елга укыганда гына китеп торырга туры килде. Үз торган җиремдә хезмәт итүем белән бик шат ди ул. Максаты төбәктә халык өчен уңай, рәхәт мөхит тудыру, кешеләрне бүтән җитеш яшәтү. Бүген районда татар, рус халкы дус тату аңлашып гомер итә. Һәрберсенә тигез караш хөкем сөрә. 38 авыл безнең Урысудан башка. Һәрбер авылга, мин әйтеп киткәнчә, поселокта нәрсә ясыйбыз, шул ук авылларда шул ук әйберне. Совет муниципальных образований программасы бар, развитие сельских территорий. Кулдан килгәнчә, bütün шартларны тутырырга тырышабыз. Авылда безнең кешеләр калсын, авыллар бетмәсен, авыллар яшәсен дип. Бүген районда 8 зур күмәк хуҗалык сакланып калган. Шәхси фермерларда уңышлы эшли. Шәшелми калган бер генә җир кишәрлеге дә юк ди район башлыгы. Шунсын да билгеләп үтү мөһим. Ютазы районы Кымыз төбәге булуы белән дә дан тота. Кымыз белән дәвалау шифаханәсе бистәсе дә бар монда. Әлеге җирлекнең тарихы узган гасырның 20нче елларында ук башлана. Легендалар буенча бер бай үзенең кызын сәламәтләндерү өчен шушы сихәтле эчемлекне эшләргә дигән карар кыла һәм инде 10 елдан соң бу җирләрдә кымыз эшләү цехы барлыкка килә һәм аның даны бөтен Советлар Союзына тарала. Бүген әлеге җирләр эшкуар Эльвира Кулеева кулында. Хуҗалыкта 50гә якын ат, сөтне күп бирмиләр, сезонлы эш. Ләкин шулай да җитештерү әле дә аз күләмдә булса да дәвам итә. Бүген хуҗалыкта көтүче, саучы, кымызны ясаучы осталар бар. Без килгәндә игезәк кызлар Рәмзия, Рәсилә Ганиевалар кымызны шешәләргә тутыру эше белән мәшгуль иделәр. Шушы бистәнеке алар кичкенә кымыз эше бүстек диләр. Кымыз ясау осталыгына авылдашлары Миңлегөл апа өйрәткән. Яңагына менә хәзер әпмәделәр сөт, әпмәгән сөтне салабыз шушынларга бачокка. Шул 20 минут безнең буталайын шуны. Ютазы кымызының тәмен бүген якын тирә төбәкләрдә дә беләләр. Инде 2нче ел рәттән районда кымыз бәйрәме гөрләп уза. Төрки халыкларының халык иҗаты төбәк-ара фестивале июль башында үткәрелә. Әлеге бәйрәм район администрациясе мәдәният бүлеге тарафыннан уйланылды һәм бу бәйрәмдә милли уеннарыбызны күрсәтәбез. Инде онытылып бара торган, мәсәлән, тәнкә алу, атлар белән аударыш уены һәм атлар чабышы. Булар барысы да шушы кымыз бәйрәмендә чагылыш таба. Әлеге фестивальгә Чиләбе, Башкортстан якларыннан да безнең замандашларыбыз, милләттәшләребез чакырыла, киләләр, бик теләп катнашалар. Эше барның ашы бар шул. Дәвам итәрбез. Гөлия Садыкова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Ютазы районы. Бу Ютазы районыннан беренче сюжет иде. Алдагы тапшыруларыбызда да әлеге җирлектә гомер итүче уңган булган милләттәшләребез аларның күркәм эш гамәлләре, бай тарихлы авыллары белән таныштыруны дәвам иттерербез. Безнең белән булыгыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Нежинка бистәсендә Оренбург мамык шәле йортын ачтылар. Ул Оренбургның зур туристик үзәге булачак һәм бер үк вакытта 100гә кадәр туристны кабул итәргә мөмкинлек бирер дип көтелә. Хәзерге вакытта шәйчеләр оешмасы җитештерүнең тулы циклын алып бара. Бу үз фермаларында мамык кәҗәләре үрчетү, эшкәртү, кулдан әйберләр бәйләү. Халык сәнгате һөнәрчелеге, шәл бәйләү туристик маршруты беренче кунакларны да кабул итте. Әлеге маршрутны оештыручылар танылган шәйчеләр династиясе, Әбсәләмовлар гаиләсе. Алар туристларны нәрсә белән шаккатыра алды? Татар бренды турында Оренбургтан үз хәбәрчебез. Дом Оренбургского пухового платка объявляется открытым. Ура! Хәзер Нежинкада Оренбург мамык шәленең үз йорты барлыкка килде. Аны булдыручылар Аблязовлар, Абсалямовларның гаилә династиясе хәзерге мөгъҗизаны. Яңа төбәкләр белән Россия картасы бәйләнгән паутинканы күрсәтә. Беренче килүчеләргә шәл өчен берничә илмәк бәйләргә тәкъдим итәләр. Белмәгәннәрне өйрәтерләр. Чөнки Оренбург мамык шәле йортында шәл мәктәбе булачак. Biz 2 группа җыярга уйлыйбыз. Беренче группанда уже теләүчеләрдә бик күп балалар. 7 яшьтән алып 15 яшькә кадәр. Икенче группа олылар. Без инде аларны 18 яшьтән алып һәм инде бесконечный. Бу сәнгатьне үзләштерергә теләүчеләр әлеге йортта да аз түгел. Аларны Желтая авылыннан,
донлыклы ысталары кутачак. Мин шундый шат шушы альбина ашканына шу мәктәпне. Менә мин Алла берсә укытам шушы мәктәптә балаларны, үзебезнең Оренбург шәһәрләргә өйрәтәм. Бүгенге ысталык дәресендә дә Рәшидә Галиуллинаның эш оныгы катнашты. Минем ишем булдыгымнан да зуррак бар. Алар да катнаштылар, без бәйләгәндә, эшләгәнебезне күрәләр. Мин үзем мәктәптә инәңдә барып мастер-класслар күрсәтәм инде. Шәлләрне бәйләү малайларга да ошый. Аларның берсе Илдан Сафетдинов. Ул балачактан алган күнекмәләрне тыргызырга тели. Начал я вязать где-то с 8 лет. 8 яшьтән бәйли башладым. Бабаем белән әбиемнең ничек бәйләүләрен балачактан ук күрдем. Һәм аларның ничек эшләүләрен белергә теләдем. Бабай безгә оек башлар, бияләйләр бәйләде. Бу һөнәргә мин дә өйрәнергә булдым. Оренбург мамык шәл йорты, Оренбург шәлчеләре җитештерү комбинатының бер өлеше булды. Җирле кәҗә мамыгын эшкәртү өчен махсус машиналар кулланалар. Бу цехларда кәҗә мамыгын эшкәртәләр һәм аны җипкә әйләндерәләр. Чималдан алып, челтәр шәлләрне бәйләүгә кадәр. Кунакларның һәр берсенә бөтен циклны күрү мөмкинлеге була. Алар башыннан башлап, мына азагына чаклы тырышып эшләр. Безнең инде татар автономияның горурлыгы бу. Аларның эшләре аларга инде шул уңышлар теләсе килә. Биредә терлек темасында 9-нчы ашканнар. Куандык тауларыннан төбәкне таныткан Оренбург мамык кәҗәләрен алып килгәннәр. Оренбург мамык шәле ие янында атаклы тукым кәҗәләре яши. Аларның мамыклары бик нечкә, барлыгы 16-18 микрон. Бу проект авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгыннан ярдәм алды. Крестьян фермер хуҗалыгы башлыгы Фәнил Аблязов 23нче елда агротуризм конкурсында катнашты һәм Оренбург мамык шәле традицияләрне саклап проектына грант алды. Элегрәк хуҗалык Куандыктагы тауларда урнашкан Оренбург тукымлы кәҗәләр өчен гаилә фермасына грант алган. Хәзер баш саны 4674. Ноябрь айында тагын өстәмә 1000 баш кәҗә сатып алганнар. Бу предприятие тагын да үсәргә тиеш. Безнең мәктәптә, Рәдит мәктәбендә Альбина Фаил кызы беренче түгәрәкне ачты, бәйләү түгәрәген. Менә балалар Илдан, Эмилия, безнең мәктәп балалары шул түгәрәккә йөри башладылар. Безнең балаларга Альбина апай бүтән дебетләрен, епләрен, энәләрне барсын да китерде. Балаларны өйрәттеләр бергәләшеп, балалар шитләр бәйли башладылар. Бу этнотуристик маршрут 2024 елда Уфада узган халыкара форумның ел маршруты 11-нче бөтен Россия туристик премиясе лауреаты. Сәнәгать туризмының иң яхшы маршруты номинациясында 3нче урын алды. Комбинат шәлләрне бары тик Оренбург кәҗәләре мамыгыннан гына кулдан бәйләүче оешма. Киләчәктә уникаль хайваннарның баш санын да арттырырга планлаштыралар. Һәм мамык шәле йортында укытачак, осталар санын да киңәйтергә ниятлиләр. Оренбург өлкәсеннән Фируза Абсалямова, Ринат Абсалямов, татарлар. Бүгенге сезнең белән сау булашабыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Әмма башта милләтебез язмышында зур эз калдырган Татарстанның халык шагыйре Разил Вәлиев шигырь юлларын искә төшерик әле. Туган телем исән, имин чакта, халкым булыр данлы, тәхетле. Туган телле халык мәңге яшәр, туган телле халык җәһәтле. Бу шигырь юллары һәрбер милләттәшебезнең күңел түрендә алтын хәрефләр белән уелып калырдай сүзләр. Килешәсезме? Исән-имин булыгыз.